Дус ишләрем уйный керә, мин генә көлмим. Кызлар гына урап уза, яратмыйлар. Сез матур кызлар. Hayırlı irteler barıгызга da. Selam, benim ismim Gülnaz, men Şvalbaq şəhərindən. Bizning bugün xanım uyushmasi uyushtirilgan fotosessiya o'tdi. Гомерне ничек үлчәргә? Үткән айлар, еллар, ирешүләр, югалтулар, күз яшьләре, көлү яңгырава, җылы караш, авыр сүзләр, кыю фикер һәм өметләр. Үткәннән истәлекләр кала, тормыш көче алга омтыла. Күңел кошы оча иреккә, киләчәкнең ак хыялларына. Яңа елга хәерле теләк ният. Яңарырга, үзгәрергә, белем арттырырга, игелекне кадерләргә, уртаклаша белергә, тигезлекне сакларга, күңел күзе ярдәмендә матурлыкны күрергә. Рәнҗү, шикләрне җиңеп, максатыңа сәфәр чыгарга. Кояш нурына төреп, якыннарны кадерләргә, мизгелләрне яратырга. Эй, заман кешесе, газиз җаныңны, газиз телеңне сакла.